Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Барша мақтау, хәмд сәнәләр Раббыбызга тиешле. Ул биргән ниъмәтләр белән без яшибез, көн күрәбез. Һәм шуңа да һәр вакытта да инде без бурычлыбыз аңа шөкер итәргә, хәмд сәнәләр әйтергә. Һәм инде һәр вакытта да Пәйгамбер саллаллаһу исемен ишеткәч, аңа салават шәрифләр барып ирешсә иде, аңа һәр вакытта салават әйтеп йөрсәк, шулай бик хәерле булыр, чөнки ул гына безгә шушы динне ирештерде, ул гына һидаят, тауфик юлын күрсәтте, шушы Коръәнне алып килде, аның хәдисләрен укып вагазланабыз, дәресләр алабыз, тормышыбызны яхшы якка үзгәртәбез. Һәм тагын бер шушы Рамазан ае дәресләрен дәвам итеп, Рамазан аенда хуп күренгән, хуп эшләргә кирәк булган тагын бер гамәлне искә алып китербез. Пәйгамбер саллаллаһу моны шулай Пәйгамбер өйрәтеп калдырды. Рамазан ае юмартлык ае, үзендә булганнар белән, калганнар белән бүлешә торган, чөнки бит инде безнең динебездә саранлык ул начар сыйфатлардан булып тора. Мусульман кешесе юмарт булырга, ярдәмчел булырга, калганнар белән инде үз малы белән бүлешүчеләрдән булырга тиешле. Ягъни омтылырга тиеш шуңа. Хакыйкый иман әһленең сыйфаты юмартлылык. Юмарт булу. Булганнар белән бүлешү, чөнки менә Аллаһ Тәгалә дә бик күп аятларында әйтә, хакыйкый уңышка ирешер ди. Без биргән ризыклардан ди, калганнар белән бүлешүче ди. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, садака ул ди синең иманыңа дәлил булып тора ди. Без аны да әле алып китербез. Шуңа да менә бу юмартлык аенда безгә күбрәк бүлешергә кирәк булган маллар белән садака биреп, һәм шулай ифтар мәҗлесләре кылып, хөрмәләр өләшеп, сулар биреп, менә бу ураза тотучыларга инде Хәбзаны менә дәлилләп тә сөйләшеп алып китербез. Иң беренче инде менә Ибн Аббас радиллаһу анһу әйтә, бу хәдис безнең Бухари җинтында килә. Кәне Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әҗвәдун-нәс. Менә бу инде күрсәтә, әйткән без бит ислам дине юмартлыкка инде. Һәм безнең иң яхшы динебезне ирештергән, безгә үрнәк булган иң хәерле кеше ул сөекле Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм ул әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик юмарт кеше иде. Әҗвәд җәүд кенә диме? Җәүдун кәримун юмарт дигән сүз шулай бит инде. Әмма әҗвәд иң юмарт иде ди Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Чөнки ул беләбез үзендә бер нәрсә калдырмый, ул бөтенесе белән бүлешә иде. Чөнки аның менә бу мал дөнья кулында, монда түгел. Безнең киресенчә, безнең дөнья мал монда, динебез монда. Кулда гына безнең тышкы кыяфәттә генә кызганычка каршы. Безнең бүгенге көндә безнең дин кызганычка каршы тышкы атрибутикага әйләнде. Сакал, түбәтә, ягулык, шулай бит инде ниндидер намаз уку рәвешләре, әмма монда керсәк безнең бик кызганыч, бик караңгы монда, бик пычрак. Шуңа күрә безгә күбрәк менә күңелле яшәешен, калып чистарту белән шөгыльләнергә кирәк. Тышкы яктан без әлхәмдүлилләh үзебезне күрсәтә беләбез ансы мусульманлыкны, әмма менә монда безнең бик каты бушлык, бик зур чокыр. Менә безгә шуңа күрә монда хакыйкый иман белән тутырырга кирәк. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи аны безгә күрсәтеп калдырды. Һәм ул әйтте, бик юмарт иде ди. Әмма карагыз, ва кана әҗвә ма якуну фи Рамадан. Әмма аның ди юмартлыгы тагын да ди артайды ди, кайчан ди? Рамазан аенда. Рамазан аенда ди ул тагын да юмартлана иде. Ул тагын да булганы белән инде бүлешә иде ди. Һәм шуңа да инде менә безнең Рамазан аенда, шушы мөбарәк айда тагын да хәерле, әгәр дә без садака бирүләрне арттырсак, тагын да шушы менә бу ифтар мәҗлесләрен оештыруны, ризык белән бүлешүне, кешеләргә яки ризык бирү, башка төрле бүләкләр ясау, башка төрле садакалар бирүне тагын да арттырсак, инде хәерле булыр иде. Чөнки галимнәр дә әйтә бит, Набу и'анату фуқара би туами фи шахр Рамадан хуа мин сунанил ислам ди. Набу бирәк тә мохтаҗларга, авыр хәлдәге кешеләрдә
теге провизия дегенде, теге ризык пакетлары ясап өләшү дигәндә бу ислам диненең иң хәерле күрсәткече булып тора ди. Һәм менә ни өчен соң ифтар дидек без, шулай ураза тотучыларның авыз ачтырырга кирәк, ифтар мәҗлесе кылырга кирәк. Моңа инде дәлил дә бар. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Тирмизи җыентында килә торган хәсән дәрәҗәсендәге сахих хәдис. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Мен фаттара саиман ди, кемдә берәр ураза тотучыны авызын ачтыра икән ди, кана лаху мислу аҗрихи غير أن لا ينقص من أجر صائم شيئا ди. Аңа шушы ураза тотучының әҗере булачак ди. Менә без берәр 5 кардәшебезне, 10 кардәшебезне җыеп ашатабыз икән, шушы һәрберсенең ураза тоткан вакытында хасил булган әҗер савабы ди авыз ачтыручыга да булачак ди. Һәм берсенең дә әҗере кимемәс ди. Теге ураза тотучының да әҗере кимеми, ашатучының да әҗере кимеми. Карагыз, Аллаһ Тәгаләнең юмарт. Әгәр дә без менә мәҗлес белән итәбезме, яки инде авыз ачырга менә хөрмәләр китереп бирәбезме, су китереп бирәбезме, шул без биргән ризыктан ашыйлар икән, туктаналар икән, безгә дә аның әҗере бар. Шуңа күрә менә Рамазан аенда тырышырга кирәк менә шушы нишләргә, ураза тотучыларны булдыралганча күбрәк ашатырга, күбрәк хөрмәләр өләшергә, күбрәк сулар куярга. Әйе, мәҗлес ясарга, теге мәҗлес бит инде ясау әзрәк кенә хайран бәягә чыга, шулай бит инде. Аңа акча булмас, мөмкинчелек юк икән, тырышыйк, алып куйык, мәсәлән, коробка хөрмәләр, шишмәләргә алып сулар тутырыйк, мәҗлесләргә куеп чыгыйк, районда, авыл җирлегендә бар икән. Тырышыйк иң беренчеләрдән булырга, фастабикул хайрат. Менә кызганыч, без менә шуны хәтлек әйтәм бит, монда безнең бушлык кирип җитми, без дөньяда без ярышабыз. Күршебез түбәсен алыштырды икән, без дә омтылабыз тизрәк әҗәткә кирип булса түбәне алыштырырга име. Машинаны алыштырды икән, без дә әҗәткә кирип, кредитка кирип машинаны алыштырырга тырышабыз дөнья мәсьәләсендә. Рамазан ае җитте икән, әле без эшмәкәр булып та, име? Кайбер эшмәкәрләр дә бар. Акчаны да яхшы эшли. Мәҗлестә хөрмә юк, хөрмә белән булыша алмассызмы икән дип соранып йөриләр. Бу күрсәтә инде монда бушлык. Рамазан ае җитә икән, мәчеттә әле бер нәрсә дә юк икән, холодильник буш икән. Каралы иң беренчеләрдән мин булып шушы холодильникны тутырыйм әле, хөрмә белән, су белән дип, без иң беренче чабырга тиешбез. Фастабикул хайрат бит Аллаһ Тәгалә. Изгилек кулда ярышыгыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтми бит, күршегез белән дөнья малында ярышыгыз ди. Изгилектә ярышыгыз ди. Без дөнья турында сөйләп тә торасы гына. Без дөньяда булай да бик яхшы алып барабыз, бик яхшы ярышабыз. Дөньяны без беркайчан онытмыйбыз. Гилистә ул безнең. Әз булса да бит инде кабер турында да уйланырга кирәк. Анда бит барачакбыз без иртәме соңга, бүгенме, иртәгәме, яки бер айданмы, яки анда 10 елданмы, 15 елданмы, 20 елданмы, 50 елдан бәрі барачакбыз. Анда бит шушы изгилек кирәк булачак. Изгилек валютасы кирәк булачак. Менә гаҗәеп кайбер эшмәкәрләр дә, акчалы кешеләр дә менә мәчеткә әле хөрмә юк, хөрмә алып килә алмассызмы икән, җаным? Ким дигәндә инде бер яхшы инде 5 килолы финник 2000 ярым тора инде. Шуңа хәтлек сиңа кирем дә кермим әллә инде. Киресенчә без онтыларга тиеш, без анда тутырып куярга шушы холодильник, шушы хөрмә белән. Эшмәкәр башың белән инде хөрмә сорап йөрмәскә. Менә шундый кимчелекләр бар. Монда эшмәкәргә генә түгел бу, безгә дә, безнең һәрберебезнең мөмкинчелек бар. 2000-3000 инде холодильник тутырып куярга хөрмә бел. Аңа бит күпме әҗер. Кырыенда торсын бу 2000-3000 акчаларын. Бит ай буе шушы мәчеттә көн сайын 20-30 кеше авыз ача икән, ай буена синең хөрмә белән, синең финнигең белән авыз ачтылар, күпме әҗер туплыйсың бит син. Шуны уйламыйбыз без. Ма 50 мең акчаңды ни жалко. Чөнки үлеп кабергә кирип яткан шатланып ятачаксың. Ярый әле эшләгәнмен. Ярый әле гафил булмаганмын. Нәрсә булса да эшләп калганмын дип. Һәм әле менә бу бер кеше, менә шушы кешеләрне ашату дигәндә инде кешеләргә менә шушы ризык әзерләү, менә бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. Шушы мәчетләрдә диек инде
мәдрәсәләрдә шушы ризык пешерүче апаларга Аллаһ Тәгалә аларга тагындай җирләрен икеләтеп бирсен. Бу бик саваплы гамәл. Менә кешеләрне ашату гомумән ислам динендә хуп күрелә. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдистә, бер кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килә дә, «Әннә раҗуля сәәлә Нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйю ислами хайр» ди. Бер кеше килә дә, менә исламның хәерлелеге, менә иң яхшы күрсәткече нәрсә ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә нәрсә? Тут'имут та'ам ди. Кешеләрне ашату ди. Кешеләрне шушы ашарга пешереп, өстәл әзерләү ди, менә аларны ашатып тору ди, иң хәерле күрсәткече ди. Ва тaqra'us salam ди, ala man 'arrafta wa man lam ta'rif. Һәм белгән һәм белмәгән кешеләргә дә сәлам тарату. Саламу алейкум дип дуга кылу инде. Һәм әлемнә бу садака бирүнең, булган малың белән бүлешү калганнар белән аның безгә файдасы үзебезгә икән. Чөнки безнең шушы биргән малыбызга, садака бирәбез, шушы калган малыбызга нәрсә? Фәрештәләр дуа кылып тора икән. Карагыз нинди зур сүзләр. Затлар һәр вакытта да Аллаһка гыйбадат кылучы. Шулар Аллаһ юлында мал сарыф итүчеләргә дуа кылып торалар икән. Моңа дәлил булып тора Бухари Муслим җыентында килгән хадис нәрсә ди? Ма мин яумин юсбихул ибаду фиhi илля малакан янзилани фаякулу ахадухума ди. Аллаһумма аъти мунфиқан халафан ди. Һәр көнне кеше уянганнан соң һәр кешегә ике фәрештә төшә икән. Һәм берсе дуа кыла икән: "И Раббым ди, шушы бирүчегә ди, садака таратучыга ди, ризык бирүчегә ди, башка төрле изгелек шушы үз малы белән бүлүчегә ди дуа кылады. И Раббым, биргән малын тагын да арттырсаң иде, тагын да кире әйләндереп кайтарсаң иде" дип ди. Кара. Димәк без акча бирәбез икән, дуа кылалар безнең өчен нәрсә дип, тагын да арттыр малын дип. Biz уйлыйбыз бит инде садака малны киметә дип, юк икән. Киресенчә дуа кылалар икән, "И Раббым, арттыр" дип. Кайбер вакыт инде шундай абсурдка җитә, Аллаһ йортыннан берәнди кирәгә бер була икән инде, кичкенә генә юк бара йөр инде анда. Анда 100 тәңкәлек, 200 тәңкәлек. Алып кайтып, бир акчасын бир баштан, алып кайтам ди. Шуңхатлык безнең соранлык шуңхатлык безнең күңелгә үткән, булсын 500, булсын 1000. Мәчеткә кирәк булды икән анда, лампочка янды ди анда, утның шулай бит инде, яки анда шушы ук менә ифтарда табак савыт юырга фейри кирәк ди, анда бер сабын кирәк ди. Кайбыраулар хәтта шушы тиенгә дә акча сырыйлар. Акчасын бир, аны алып кайтам. Хәтта шушы киресенчә без омтылырга тиешбез. Һәр юган сайын һәм уты янган сайын, кеше Кур'ан укыган сайын безгә әҗер була бит. Без аны уйлый белмибез. Без шушы тиен эчендә ябышып ятабыз. Һәм шуның аркасында без нинди булабыз? Карагыз. Икенче фәрештә нинди дуа кыла икән? Ва якулу ахир икенче фәрештә: "Аллаһумма аъти мумсикан талафан". Әкән соранлана ди, бирми ди, шушы малын үзендә калдыра икән ди, бүлешми икән ди, менә соранлана ди, бирми ди. Шушы малын халак итсәң иде, юк итсәң иде дип. Киресенчә без үзебездә калдырып, саранлык үзебезнең малыбызга зыян китерүгә сәбәп була икән. Фәрештә киресенчә безгә каршы дуа кыла икән. Һәм әле менә әйттек бит, садака малны киметә дип тә куркып калтырап торабыз бит инде. Киресенчә садака малны арттыра икән. Киресенчә булган калган акчага бәрәкәт өсти икән. Моңа дәлил булып тора бу сүзләргә Муслим җыентында килә торган хадис: "Ма нақасат садақату минал малди". Садака бирү малны киметми дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Киресенчә булганына нәрсә ди? Бәрәкәт кенә ирештирә ди. Һәм Аллаһ менә бу сүзләргә тагын да дәлил, менә нәрсә генә бүлешсәк тә үзебезнең малыбыздан, шулай бит, Аллаһ Тәгалә кире кайтарачак аны. Ул киметмәячәк. Әйе, мәсәлән 10 меңнән 5 меңен бирдек икән, 5 меңнән калды, без уйлыйбыз кимеде бит инде. Әмма шушы 5 меңгә шундый бәрәкәт бирәчәк Аллаһ Тәгалә. Шулай бит. Теге 10 меңгә караганда да, чөнки чыгармаячак, чыгымнардан саклаячак. Яки икенче сәүдә белән, икенче берәр шабашка белән, икенче берәр эш белән Аллаһ Тәгалә 15 мең итеп кайтарып бирә. Аны белмибез.
Һәм Аллаһ Тәгалә менә бу сүзләргә тагын дәлил Сәбә сүрәсенең 39-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма анфактум мин шайин фаһуа юхлифу". Аллаһ юлында нәрсә генә сарыф итмә, Аллаһ Тәгаләне кайтарачак ди. Ва хуа хайру разикан, ул иң хәерле ризыкландыручы ди. Аллаһ Тәгалә кире кайтара ди. Әле садақа бирү безнең иман булуына, иманлы булуыбызга дәлил дә булып тора икән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, Муслим җиһентында килә торган хәдистә нәрсә диде? As-sadaqatu burhanun ди. Садақа ул дәлил ди синең иманлы булуыңа ди. Чөнки чынлап та иманың бар икән, син шушы яраткан әйбер белән, чөнки безнең нәфескә иң яраткан әйбер нәрсә ул? Шушы акча, шушы мал. Әгәр дә син бүлешәсең икән, димәк бу күрсәтә синең иманыңа менә бу алда сөйләп киткән аятларга, хәдисләргә инану. Садақа малны киметми. Шушы Аллаһ юлында сарыф итсәң, Аллаһ Тәгалә кире кайтара. Фәрештәләр биргән кешегә дуа кыла дип, шуңа инанган буласың. Һәм шуңа күрә күп итеп таратырга, бүлешергә тырышасың үз малыңны. Бу дәлил булып тора. Һәм садақа биргәндә тагын мөһим әйбер бар. Ул да булса, менә Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә Бакара сүрәсенең 264-нче аятында: "Я юхаллазина аману иман китерүчеләр ди, ла тубтилу садақатикум бил манни вал азади". Иман китерүчеләр ди, үз садақаларыгызны ди юкка чыгармагыз ди, бозмагыз ди. Бил манни вал азади. Менә шушы биргән кешене ди кыерсытып ди, мыскыл итеп ди, аны рәнҗетеп ди, аңа башка төрле зыян салып ди. Бар шундыйлар, бирә, мыскыл итеп бирә. Әй, син эшләмәгәнгә шундыйны, мә инде дип әйтеп аргата. Йөрисең инде соранып, мә дип, теге шундый тәкабберләнеп, шундый сүзләр әйтеп, мыскыл итеп, бу вакытта бирмәүең хәерлерәк. Әгәр дә кешене кимсетеп, рәнҗетеп, яки менә мин сиңа бит шул вакытта бирдем бит, давай миңа шуны эшләле дип. Күпме ярдәм иттем, күпме биреп тордым мин сиңа. Одолжение белән. Аны мәсхәрә кылып йөрисең инде монда. Мә инде. Шундый мыскыллау бар икән. Аллаһ Тәгалә әйтә, юкка чыгармагыз ди, тубтилу, батил юкка чыгады. Әгәр дә мондый гамәл кылган булсак, садақа биреп бер кешене мыскыл иткән булсак, яки рәнҗеткән булсак, тәүбә кылырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә мондый садақаларны кабул кылмый. Садақа биргәндә кешене мыскыл итмичә, матур гына бирергә кирәк. Һәм сорап килсәләр дә инде, әгәр дә бездә биргән мөмкинчелек юк икән, аны кыерсытып куып җибәрергә ярамый. Дуа кылып җибәрергә кирәк. Аллаһ Тәгалә ризыгыңны арттырсын инде сиңа. Аллаһ Тәгалә бирсен инде сиңа бүтән яклардан дип матур гына әйтеп җибәрергә кирәк. Сорап килгән кешене кимсетеп, куып җибәрергә ярамый. Хәтта урамда попрошайка булса да, исерек килсә дә, Аллаһ Тәгалә хидаят тауфик биреп туры юлга бастырсын инде сине дип. Шушы гынахтан тыелырга сине өйрәтсен инде дип әйтеп дуа кылу. Һәм әле менә бер галим дә әйтә, садақа бирүнең тагын файдасы ди, ул бәләләрдән, авыртулардан саклый ди. Менә бу тәҗрибә белән сыналган ди. Менә садақа бирү ди, безне төрле бәла казадан саклый ди. Төрле ширләрдән, шифалардан арынуга бер сәбәп була ди. Бу ди тәҗрибә белән расланган гамәл ди. Садақаның ди файдасы ди, тәэсире ди бик зур ди. Ни өчен садақага шундый привилегия, шундый өстенлек бирелгән? Чөнки кеше өчен бу бик кадерле, бик якын, бик ярата ул аны. Чөнки шуңа күрә дә бит Аллаһ Тәгалә менә Имран сүрәсенең 92-нче аятында әйтә: "Лән таналул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун" ди. Хакыйкый изгилеккә ди, тақвалыкка ди, иманның иң өстен нуктасына ди сез ди ирешмәссез ди, үз яраткан малыгыздан ди өлеш чыгармыйча ди. Шуңа күрә менә бу кадерле нәрсәләр белән без бүлешмичә, без хакыйкый тақвалыкка, изгилеккә ирешә алмыйбыз. Чөнки ул безгә бик кадерле.
Һәм менә шуңа да Рамазан аенда инде кеше тагын тырыша зәкатларын бирергә, садақалар бирергә. Кеше кили менә шушы зәкатын да инде Рамазан аена счетларга да теге исәпләргә дә җайлырак. Бу Рамазан аенда бирергә шарт дигән тиеш түгел, ул бит инде нисабы һәм хаул бер ел үтүе шарт булып тора. Әгәр дә инде күләме бүтән айда, Шаввал аенда, Раҗаб аенда, Зулхиҗҗа аенда шушы нисабы тулды икән инде, теге алтын белән 455 мең инде, һәм бер ел үтте икән шушы Раҗаб аенда инде ул шушы айда бирергә тиеш. Әмма кеше инде яки белми икән инде, теге хәтерләми, ул инде тырыша шушы Рамазан ае белән бәйләп барырга инде. Шуңа күрә менә әгәр дә безнең шушы нисабыбыз 455 меңгә тулу шушы акча тик торды икән, яки инде каядыр бизнеска, оборотка бирде, кемгәдер әҗәткә биреп тордык, һәм ел дәвамында ул кимемәде икән, зәкатларыбызны чыгарырга омтылыйк, мохтаҗларга, мискиннәргә. Тәүбә сүрәсе 60-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтте, кемнәргә зәкат бирергә тиешле, фәкыйрьләр диде, мискиннәр диде, шулай бит шушы зәкат җыючыларга диде, әҗәтле кешеләргә диде. Әҗәтле кешеләр инде монда теге байлыгын, бизнесын тагын да расширять өчен түгел, юк, теге чынлап торып теге иң кирәкле әйберләрен алып әҗәткә кергән кешеләр инде. Аллаһ юлында көрәшүчеләр, Аллаһ юлында эшләүчеләргә диде. Һәм инде мусафир кеше әгәр дә инде юлда бер нәрсәсез калды икән, аңа кайтарына, шушы ашарына, билет алырга инде рөхсәт ителә инде. Үзен куллыктан азат итүчеләргә инде. Һәм инде бу кулдан азат итү өчен бик актуаль түгел инде бүгенге көндә. Һәм инде 8нче төре кешене теге әгәр дә дин белән кызыксына икән, әмма дингә кереп бетмәгән икән, шундый кешеләрне теге дингә тартыр өчен, дингә мәхәббәт уятыр өчен андый кешегә дә зәкат бирелә. Бу инде кыскача гына булды, менә шушы юмартлык турында. Кайбер инде зәкат темасы инде бик киң тема инде. Монда инде бәлки айрым дәрес яздырырбыз, бәлки шуның белән дә чикләнербез инде. Шуңа күрә менә бу Рамазан аенда тырышыйк, булган малыбыздан өлеш чыгарырга, чөнки аның файдасы үзебезгә, без уйласак та кешегә файда бирәбез дип, әмма файдасы күпләтеп үзебезгә кайта. Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәтле маллар бирсен, шушы керү юлларында кәсебебезне тагын да арттырсын, тагын да инде бәрәкәтле кылсын иде, һәм инде саран булмыйча, юмарт булып, булган нәрсәләр белән инде бүлешеп яшәргә насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول